Хайырлы көн. Бүгінгі тапсыруда біз Тотар театры тарихы темасын дәвам итәрбіз. Хәм Қазан бойынша мына шушы тарихи урыннарны, театр белән бәйле урыннарны эзләп йөри торгач, шундый нәтиҗәгә килдек. Алар бик күп түгел, бармақ белән генә санарлык. Камал театрындагы музейне экспозицияны карабыздык, шәһәр манзарасы музейындагы театрга мәгърифәт өлкәсенә багышланган өлешләрен карап күреп уздык. Хәм менә бүгенге тапшыруга калды инде Шамил йорты. Бүтән алай җәйелеп китеп театр турында сөйләрлек, өйрәнерлек урыннарны бәлкем без табып бетерә алмаганбыздыр, ләкин инде хайран сораша торгач та алай шунда бар дип тәгаен әйтүче кешеләр булмады. Шамил йорты архитектурасы буенча Казан шәһәренең кабатланмас бинасы, мондый биналар бүтән юк Казанда. 1863 елда төзелгән, бу инде Европаның теге замыкларына, шундый феодал кирмәннәренә дә ошап куя кайсыдыр урыннары белән, ләкин аны татар байы, беренче гильдияле сәүдәгәр, миллионер Ибраһим Апаков дигән кеше төзүтә. Шын тарихыннан карасак, бу Апаков йорты булырга тиеш иде. Ләкин шушы Ибраһим Апаковның кызы Биби Мәрйәм Бану 1884 елда бер генералга кияүгә чыга һәм бу йорт бөтен хуҗалык корылмалары белән туй бүләге итеп ул кызына тапшыра. Тапшырыла. Мәрйәм Бану чыга Мөхәммәт Шафи Шамил дигән генералга һәм шәһәр халкы әлеге йортны Шамил ханым йорты дип атап йөри башлый. Бүгенге көнгә кадәр әлеге исем сакланган Шамил йорты дип йөртәбез инде без аны. 1919 елда совет хөкүмәте нығып килгән елларда бу йорт экспроприациягә эләгә. Аны конфисковайтылар инде. Гади тел белән әйтсәк, һәм бирегә кешеләр кертеп урнаштыралар, ягъни бу торак йортка әверелә, ләкин инде бер гаилә өчен генә түгел, ниндидер дәрәҗәдә менә коммуналь фатирлар дип әйтикме инде. Һәм 1919 елдан 1981 елга кадәр бу йортта кеше яши. 81 елда әлеге бина тарихи һәйкәл дип игълан ителә, 1986 елда бирегә Габдулла Тукай музееның экспозициясе кереп урнаша, һәм ул бүгенге көнгә кадәр дә шушында. Игътибар итегез, 1919 ел бу вакытта татар театры үсеш чорын кичерә, һәм менә шушы экспроприация булачак дигән сүзләрне ишетеп булса кирәк, Габдулла Кариев татар театрының атасы әлеге бинаны театр бинасы итергә хыялланып йөри, ләкин барып чыкмый. Алай да менә хәзерге заманда инде күпме еллар үткәннән соң да театр барыбер дә шушы бинада үз урынын тапкан һәм Габдулла Кариевның хыялы өлешчә булса да чынга ашкан дип әйтә алабыз. Әйдәгез, экспозицияны якыннанрак күреп узыйк. Хәйер, Тукай музейында булган бар инде, тапкан соң сөйләр әйбер диючеләр дә булырга мөмкин. Беренчедән, Габдулла Тукайның 130 еллыгына әлеге музейга зур реставрация ясалды. Экспозициясе байытылды. Икенчедән, Тукай театрыбызга мәдхия җырлаучы гына түгел, ул аны иң авыр чакларында коткаручы да. Театрда эш беткәч, өйгә кайтып барганда, минем артымнан бер төркем, 3-4 татар киләләр. Дөнья каһәр сүзләре сөйләп, хурлык сүзләре сөйләп. Мин бик хурландым, бик курыктым, чабам, шулай чаба торгач, намергә кайтып җитәм. Ну, җиткәннең соңында инде мин крем дә тизрәк Швейцарга әйтәм. Менә шушылай, шушылай димен, ул торып чыгып, аларны тиргәп җибәрдем. Мин крем намергә, крем дә чишенеп тә бетмим, ятып җылыйм. А бик тендем миңа. Шул жылаган кыяфетте мин таң атканча кадәр чыклый алмыйынча жылап жаттым. Иртәгесен Тукай килеп керә. Тукай керә, күзләр шишенгән, аннан Кариев килеп керә. Нәрсә, әй, Кариев түгел. Муртазин бугай ахырсы, Муртазин. Нәрсә сезнең кыяфегез юк? Ну, мин сөйләп бирәм. Тукай бер дә дәшми утыра. Шуннан соң бу кесәсеннән кыягас карандаш ала да нәрсәдер шыпырт кына яза Тукаев. Ул бит сөйләшмидер. Яза да минем алдыма китереп куя. Бу нәрсә икән дип мин укыйм. Шунда яза ул. Сый гомерне, сый халыкны, сый халыкның дөньясын. Без үләрбез, билгеле. Тик үкініште қалмасын дей. Аннан соң тағын.
нәрсе язалу. Да, таптасыннар, хурласыннар, тик жанын хурланмасын. Ну вот, шул шиғырны язып, мен астында та бір шиғыр бар ешінде. Шулай тұрып, күрішіп шығып кетті. Шиғырлары білен кіл қуандыра еді. Тұқай шекілі кіші ек дүниеде, сүйләшмедірей көп. Но бір сөзі де алтын яным. Татар театры тарихын башлап жіберушілер, һәм бірінші профессионал актерлар. Әлбәттә, аларны Хайран Узун исемлек белән әйтеп шығарға болыр еді, ләкин бірінші деген вақытта біз әлбәттә Ильяс Кудашев Ашказарскені көз алдында тұтабыз, аның турында узған тапшыруда әйтеп уздық. Хишексіз Ғабдулла Кариев һәм Сахипжамал Ғиззатуллинов Ошскі Туқайны енді әйтеп тұрмаймыз, ол татар театрының рупоры, илхамландырушысы, һәм халыққа аны танытушысы, аны яңа өрлерге көтеріп тұрушысы, деп әйтегенде. Әлбәттә, алар бик сәләтле кешеләр булалар. Ильяс Кудашев Ашказарскиның бик матур җырлаганы, берничә музыкаль инструментта уйнаганы билгеле. Аеруча да сәләтле кеше була. Ғабдулла Кариев, режиссер, Сәйяр труппасының сәнгат җитәкчесе, шул ук вакытта театрның әйдәп баручы актеры да, аны замандашлары ул сәхнәгә чыгып уйнамый, ул сәхнәдә шул образында яши дип искә алалар. Сахипҗамал Ғиззатуллинов Волжское, менә бу картинада аеруча уңыш сүрәтләнгән, дөрестән дә ябык кына, кичкенә генә шундый менә шандыр гына гәүдәле, әмма бик матур тавышлы һәм зур күзле, чын мәгънәсендә лирик героиня итеп сүрәтлиләр, дөресрәге тасвирлиләр аны, шулай ук замандашлары. Бу кадәрле сәләтле кеше бер-берсенә күпме түзеп эшли алгандыр. Әлбәттә, инде монысы тарих битләреннән билгеле. Сәйяр труппасы җайлап кына таркала башлый. Иң беренче булып Ильяс Кудашев Ашказарский Оренбургка китеп бара. Алдагы елларда ул әле берничә татар театр труппаларына нигез салачак, һәм аларны эшләтәчәк, спектакльләр куячак ул. Аннан соң 1912 елда, ялышмасам, труппадан Сахипҗамал Ғиззатуллинов Волжскийга китә. Аның Уфага килеп, анда Сәйяр данын кабатлаган Нур театрына нигез салганын да беләбез. Тагын бер актер була, ялышмасам, Муртазин фамилияле. Ул шулай ук Оренбургка барып, Ширкат дигән тагын бер театр труппасына нигез салганлыгы билгеле. Ягъни, Сәйяр труппасын без таркала дип әйтә алмыйбыз. Татар театры Сәйяр труппасы кысаларына гына сыя алмый башлый. Һәм 1915 елга театр бөтен Россия буйлап торала. Театрның башка шәһәрләргә таралуын аңлап була. Әмма Казан кадәр Казанда да театрны кабул итү бик авырдан барган чорда. Башкалада беренче ачык спектакльләр куела башлаганга 12 ел гына тулды дигәндә, бүгенге көндә дә административ үзәге авыл булган Әтнәдә театр труппасы оешу гайре-табигый хәл. Байлардан дип алай теге кермәгән инде. Фазылҗан байның аның йортының бер почмагында, үзе ул заманда әле 18 елда яшәгән, семьясы шунда аның бер өлешен алып, анда мәктәп ясаганнар. Шул мәктәп нинде инде беренче спектакль уйнаганнар ул вакытта. Иптәш Клинцов дигән милиция начальнигы, исеме кызганча каршы мәгълүм түгел, фамилиясы булган Әтнәдә 18 елда менә шул иптәш Клинцов үзешчән артистларга булышып, шушы йортның итүдә дә алып торуда да Фазылҗан байдан зур бүлмәсен, шуннан теге шаршаулар, халыклардан җыеп, төрле җиһазлар җыеп, шунда булышып шулай торган кендек әбисе дип тә яздык инде безнең тарихта, иптәш Клинцовның шулай итеп булышкан кеше менә мәгълүм кеше ни бар. Болай теге конкрет байлар дигән ни юк, әмма мәгълүм безнең элек алай әйтелмидер инде ул совет чорында. Әмма чынлыкта беренче спектакльләргә жарлы крестьянлар бик йөрмәгән. Анда йөргәннәр шул яшь приказчиклар, яшь сәүдәгәрләр, Әтнәнең бай малайлары, бай әниләре әле хәтта шулай йөргәннәр, гади халык ул театрны аңламый да, аны белми дә, анда без генә йөрибез дип шундый ни булган. Инде менә ул 19 елларда киткән күбрәк бер ике спектакльдан соң, декабр аенда уйнаганнан соң, анда уже әкренләп теге яшьләр, коммунарлар дип әйтик инде, шулар кушылып киткән. Бәлкем Әтнәдә театр иртәрәк тә оешкан булыр иде. Ул шөр авыр сынаулар әзерләп тормаса. Беренче бөтен дөнья сугышы, революция чуалышлары былай да авыр яшәгән халыкның күңелен бер дә илханландырмый шул. Ә менә ил аз гына иркен сулап куюга,
күңілді қойнап үрген ижат сәхнеге ырғыла. Әбі уақытта сәйер труппысына яңға актерлар келіп қошыла. Олар арасында Карим Тинчурин, Зәйни Султанов, Фатима Ильске, Гүлсін Болгарская кебек есімнерді бар. Әнді ішеті бүк шамалайсыздыр. Татар театры тарихында, қамғылмен татар тарихында бик тирен іс қалдырған шахысләрі біз олар. 1917 елда Ғабдулла Кариев сәйер труппысын Мәскәуге алып кете. Онда Мәскәу сәнғәт театрының спектакльләрін көріп, әнді біраз тәжірибе тупларға деген ниет білен баралар. Ләкен мен шушы сәфәр вақытында олар Станиславскийның үзі білен үшірашып сөйлешу бәхетіне ерішәлер. Татар артистлары, татар актерлары, татар театрын башлап ерішілер Станиславскийның үзі білен сөйлешәнді. Бүгінгі күнде де бик зур дулқынландырғыш уақиға болып яңғырай шәхсән менім үшін. Аларның нәрсе турында сөйлешкәннәрі тәғайын белгілі түгел, ләкин нәшуші ұшырашудан соң, әлеге сәфәрдән соң Ғабдулла Кариев шул дәрежеде қанатланып қайта Қазанға. Ол мында қайтқаш енді қазіргі күнде классик әсәрлер болып саналған Максим Горькийның «Мещан» һәм Чеховның «Вишневый сад» әсәрләрен дә сәхнәләштерә. Бу татар театрының бір генә түгел, хәтта бірнеше басқышқа тағында юғарыға көтерілу уақыты. Хәм театр инде әйткәнемшә тағында торала кеңәя башлай. 1918 елда Мөхәммәт Парсин дигән Әтнә һәм Алат волостьларының оғарту эшләре буенча инспекторы, Әтнәдә бер төркем оқытучылар һәм партия хезмәткәрләре белән Казан артисты Фәхриев әсәре буенча куелган «Бәхет кошы» дигән спектакльне тамашачыга тәкъдим итәләр. Әтнә тамашачысы әлеге спектакльне һәм үз төбәгендәге беренче театрны бик җылы кабул итә. Нәкъ менә шушы «Бәхет кошы» дигән әсәрдән 1918 елда хәзерге Ғабдулла Тукай исемендәге Әтнә дәүләт драма театрының тарихы башланып китә. Қазан артистлары Кариевқа сыйынса, әтнәліклер шулуқ сәйер труппысында қойнашырға үлгірген Мөхәммәт Парсинға иерәләр. Театр танқетшісі, публицист, драматург болған Парсин Әтнә яғы талантларын бик тиз көріп ала. Ләкин Әтнә халқы да театр тамашашысы боларға шул қадар үлгірген икәнлеген ол хеш кенә дә үз алдына китерә алмағандыр. Февраль революцияларынан соң Парсин деген театр эшлеклесе, җәмәгать эшлеклесе язаны, ул безнең Әтнә яклары турында, безнең күлле киме турында монда хәтта шундый ниләр җөмләләр бар, аны инде мин Әтнәдә дә, кимедә дә укып кайтканым бар иде. Хәзер Әтнә менә монда абзац монда: Арча кантонындағы Әтнә ауылында 18-ші елның ақтықларында біз шул волстағы оқытушылар, аң білім үшілері татарша театр қоярға ниетледік дей. Ауылдағы ең зор мәктепні сойлап алып, соның бір шетіне сәхнә орынны ясаттық, шыпталарыны бояштырғалап, декорациялар ішледік, түрлі кішілерден шаршаулар, бутафория әйбірләрі жидық. Мәктеп ішіндегі формалардан грим, париклар ештірдіқ. Һәм әле алар монда тагын язалар, инде Казаннан да алып кайталар төрле декорациялар, париклар, киемнәр. Һәм шуннан башлана спектакль. Бер кашанда театр күрмәгән Әтнә халкына бик ошый. Антракт вакытларындагы гармон, мандолина, скрипка, оркестр залдагы халыкның җырлары белән бергә кушылды. Әпипә, Әтнә киләре уйналган вакытта Әтнә димәк шундый борынгы киеме? Йөрәге дәрте, йөрәгенә дәрте сыймый торган бер төркем халык озын-озын скамейләрдән бер читкә этәреп, бер дә тартынмыйча биергә кереште. Кыска гына әйткәндә, халык дулкыны үзен бөтенләй онытыр дәрәҗәгә килеп җитте. Беренче спектакль бетте, ди, әмма монда керә алмыйча урамда калган халык өчен, кара болыт кебек иелгән халык өчен шундый икенче тапкыр спектакль күрсәтә башлыйлар. Менә шулай итеп Әтнә театры башлана. Һәм шушы урында тагын монда әйтелә, шушының шикелле хәрәкәтләр Арча кантонында, әле тагын башка авылларда да: Мәңгәр, Суксу, Күлле киме, мен Тукай волостьларында да күрергә туры килде шушы күренешләрне. Күлле кимедәге эшләр аеруча күзгә бәрелерлек иде, ди.
Дұрыс, октябрь революциясынан соң Мұхаммед Парсин кебек инициативылы кішілер, татар театры болсын деп еруші кішілер бойтақ болалар. Хам шыл сәбәплі, әлікегі Қазан губерниесінің көпкіне түбәклерінде де әтнедәе кебек труппылар барлыққа келе. Минзеледе, Бүгілмеде, Мамадышта, Буада, мәселен, аларның болғаннары белгілі. Бұл шулық мына 18-ші йыллар турында бара сөз. Мұндан тыш Орта Азияда, Қырымда, хәтта Кавказда да татар театр труппылары болғанлығы белгілі. Ләкин қызғанышқа қаршы, бұл театрларның қайбірләрі бір-екі спектакльдан соң, қайбірләрі бір-екі йылдан соң, һәм бик сирекләре генә бірнеше дистә йыл эшләгәннән соң юкка чыгалар, таралалар, торып қалалар дип әйтим мен инде. Һәм шул шур театр труппалары арасыннан бары тик Этне театры гына үзенең 100 йыллык юлын үзмичә дәвам итә. Менә 1918 елда әлеге театр бәхет кушы белән үзенең тарихын башлап җибәрә һәм бүгенге Этне дәүләт драма театры ул нәкъ менә шул театрның туры варисы булып тора. Театр булсын, булмасын, яки үссен, үсмәсен өчен нинди шартлар кирәк икәнлеген без узган тапшыруда да әйтеп узган идек инде, безнең фикерне беләсез моның турында. Ә менә Этне театры тарихы турындагы китапны язган, шушы Этне дәүләт драма театры артисты Марат Хабибуллин бу Этне театры феноменын үзенчә аңлата. Туфрактан бу, дуслар ди, Казан артының уңдырышлы туфрагыннан ди. Бу урында без нәрсә дип әйтик инде? Дөрес фикер белән килешми хәлебез юк. Шуңа күрә, гел әйләнеп кайтып, Этнә театры турында сөйләвебез юкка түгел. Аның авыл җирлегендә оешуы бары тик бер үзенчәлек кенә. Асылына, әһәмиятенә килсәк, Этнә Оренбургның театр труппалары Уфаның Нур театры белән бер баскычта тора. Эшли башлаган елларда ук Этнә театрына Кәрим Тинчурин, Сарих Сайдашевларның кайтып йөрүе моңа тагын бер дәлил. Һәм мондый мисаллар театр тарихының һәр чорында бар. Ә Камал театр белән ул инде Марселябай дип әйтә аргы марабай. Ул бит аңгарчыда Рәшидә Пазиганшина директор вакытта ул монда кайты шу айттырып, әле менә Камарабай әйтә дир, Рәшидә Пазар бик аптырады. Ничек Марсел кайтырга риза булды Этнәгә? Ул бит вообще үз эшләрен бөтенләй яратмый дип менә шу айттырып. Менә кайткан, ансы инде ул теге сихер тылсым менә шул ике кешенең тартылуы бер-берсенә, алар бер-берсен табарга тиеш иде. Теге Аллаһ Тәгалә ике ярны бер-берсенә яраткан дигән шикелле, Марсел белән Камарны Аллаһ Тәгалә бер-берсенә яраткан, алар шуннан да менә алар диаметраль капма-каршы кешеләр. Алар үсеш буенча берсе үгез җигеп сугыш вакытында шул авыл колхозчы Жарлымалайы тек сәкедә театр уйныйбыз дип шулай итеп йөрәм дигән. Икенчесе бит инде халык артистларының улы Сәйдәшләрнең Тинчуриннарның тезләрендә уйнап үскән, шул сәхнәдә тәгәрәп шунда яшәгәннәр бит инде алар. Имрә шул ике шәхес, берсе шәһәр, берсе авыл. Ә менә нинди магнит менә шундый була бит. Ул бик сирәк була торган әйбердер. Татар театрының беренче адымнары нинди шырға туры килгәнен дә онытмыйк. Табигый ки, революциядан соң театр труппалары яңа хөкүмәт тәртипләре белән сонлашып эшлиләр. Репертуарны фәкать дөрес эштәлекле материалдан туплыйлар. 30-нчы елларда театрларны идеологик корал буларак куллану омтылышы тагын да көчәя. 1934 елда Советлар Союзының наркомпросы, бу хәзерге министрлыклар белән чагыштырып әйтә башласак, агарту эшләре буенча министерство дип аңлыйк моны, постановление чыгара. Шушы постановление колхоз, совхоз театрларына кагылышлы була. Анда аларны оештыру, эшчәнлекләрен көйләү турында бөтен мәгълүмәт тә бирелгән була. Аннан соң инде күп санлы приказлар чыга. Колхоз, совхоз театрлары ул менә авылларда булган әлеге көнгә кадәр шушы 30-нчы елларга кадәр яшәп килгән театр труппаларын рәсмиләштерү, үзенә күрә һәм аларны социалистик идеология калиясы буенча эшләтү турындагы документлар дип аңласак та була. Шуннан да бик җаваплы эшкә тотыналар. Һәм инде шушы менә постановлениенең теге сүзләрен генә әйтеп китә алам. Бу театрларны инде теге хәвәскәр, үзешчән театрлар гына түгел, чын мәгънәсендә театр дип күзаллыйлар инде. Театры нового типа дип атыйлар аларны. Детище второй пятилетки по художественному обслуживанию социалистического сектора деревни ди. Күрәсез, нинди зур җавапчылык яткан әлеге театрлар өстендә. Шуннан да үзенең
жимешләрен бирә. Әлеге эшчәнлек 1932-33 елларда колхоз-совхоз театрлары бүтән Советлар Союзында 23 көн штук була. Алар арасында әтнә театры була инде. Моны сән әйтеп узык. 34-нче елда 79 булалар, ә 1938-нче елның ахырында колхоз-совхоз театрлары 277 була Советлар Союзында. Бу театрлар төрле авылларга, менә ул МТСларга, балыкчылар, урманчылар, теге лесхозларга, башка җирләргә барып, спектакльләр куярга тиеш була. Аның инде списогы да була, классик әсәрләрдән торган. Ә моннан тыш авылда булган материалны да кулланып, инде бераз үзләренә дә иҗат өчен урын калдыралар. Шуларны да сәхнәләштерергә дигән шундый буйрык була. Һәм бу татар театры үсешенең шулай ук үзенчәлекле, төсмерле бер сәхифәсе. Колхоз-совхоз театрлары агитбригада булып йөрүне ниндидер сәяси гамәл итеп кенә күрү дөрес түгел әлбәттә. Нинди генә шыр булса да, театр үзенең төп бурычын үтәгән, халыкка фикер салган, гыйбрат биргән, үз заманының көзгесе булып хезмәт иткән. Бу Әтнәгә дә, Казанга да, Уфа-Оренбургка да хас уртак тарих. Сәнгать җанлы, кайнар җанлы, моңлы дип әйтим, бик шундый халык безнең якта яшәгән иң беренчеләрдән булып, иң беренче, иң озын бай тарихлы татар халык театрларыннан, хәзер инде ул дәүләт театры булды бит, Әтнә театры. Калганнары аннан соң гына. Татар театрында шулай бит, безнең менә никадәр милләт бар шушы Идел буенда да, Мари театрда, Чуваш театрда, Башкорт театрда. Алар бит инде татар театры кайдыр 15 еллар эшләгәннән соң шушы Бөек Октябрь революциясе дип әйтәбез, шушы булганнан соң гына ишалар. 18-нче, 19-нче елларда, 20-нче елларда. Әле алай гына да түгел, татар театры ул Урта Азия якларында яшәүче милләтләргә барып, шушы гражданнар сугышы вакыты, димәк, 18-нче, 20-нче, 21-нче елларда алар шул якка китеп, бик күп ярдәм итәләр андагы милли театрларны оештырырга. Үзбәк театрының музеенда да безнең Габдулла Камалның исеме язылган, Галескар Камалның энесе уланда була, спектакльләр куярга булыша. Кыскасы, менә Александр Островский рус драматургының сүзләрен искә төшерсәң, театры, музейлары, университетлары булган милләт ул инде өлгергән милләт ди ул. Менә без инде татарлар рәхәтләнеп горурлана алабыз. Без өлгергән булганбыз. Ватаныңны һәм халкыңны сайлап алып булмаган кебек, тамашачыны да сайлап алып булмый. 20-нче гасыр башында татар театрының тамашачылары зыялылар булса, һәм инде күп очракта бу инде искиткеч югары сифатлы белем алган зыялылар булса, 20-нче елларда театрларга бүтәнчерәк тамашачы килә, күп очракта укый яза белмәүчеләр дә була. Ул вакыт өчен нормаль хәл. Бу инде киң тамашачының театр белән таныша башлау чоры. Ләкин 20-нче елларда, 20-30-нче елларда татар театры күп кырлы һәм бик үзенчәлекле күренеш буларак нығыған театр була инде. Һәм татар театры репертуарында, мәсәлән, Зәңгәр Шәл кебек театр канонлары белән театрның нәрсә икәнлеген матур гына, гади гына татарча, татарларга хас булганча итеп кенә аңлата торган әсәрләр дә барлыкка килә. Юкка гына бу хәзерге көндә инде классик әсәргә әверелгән Зәңгәр Шәл бүгенге көндә дә Камал театрының репертуарында иң беренче урыннарда басып тормый шул. 30-нчы елларда татар театры чәчәк аткан чор дип әйтсәк тә була, чөнки Казаннан кала татар театр труппалары Мәскәүдә, Ленинградта, Семипалатинскта, Омск, Томск, Орск, Оренбург, Чиләбе, Хива, Баку, Алмата һәм башка бик күп шәһәрләрдә булалар. Татар диаспорасы кайда булса, һәрбер диаспораның үзенең театр труппасы да була ул вакытта. Әлегә шушы чорда, шушы урында тукталып торыйк. Ләкин алдагы тапшыруларда театр тарихы чагылыш табачак әле. Чөнки бу йомгакны бер сүтә башласаң, тиз генә туктый алырмын димә.